Тукай исеме барыбыз өчен дә билгеле, барыбыз өчен дә ул кадерле, бөек шагыйрь. Без аны беренче карашка барыбыз да беләбез, аңлыйбыз дип уйларга мөмкин. Әмма чынында аның иң беренче катламын гына без әле бүгенге көндә күз алдында тотабыз. Моны без һәм татарча һәм русча язылган гыйльми әсәрләрдән шундый нәтиҗә ясый алабыз. Әле аның бүтән тирәнлеге, бүтән фәлсәфә тирәнлеге белән аңлап җиткерә алганыбыз юк. Менә шул фикерне исбатлар өчен менә мин кичкенә генә шушы китап язган идем. Ул Толстойның тәрҗемәләре Тукай тарафыннан эшләнгән. Ул иң үз вакытында Тукай хәтле Толстойның фикерләрен дөрес аңлап халыкка җиткерүче, язучы, тәрҗемәче булмаган. Хәтта Тукайның аерым шигырьләрен дә Толстойга нигезләнмичә торып, аңа таянмыйча торып, аңлап бетерү мөмкин түгел. Шуның өчен Тукайны әле тагы да өйрәнергә кирәк, тагы да тикшерергә кирәк. Ул әле бүтән киңлеге белән безнең тарафтан аңлап, өйрәнеп беткән шагыйрь түгелдер.